Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. 3 декабрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр бер тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы көн теләп калабыз. Мин үземне белгәннән бирле трактор янында чуалдым. Яш вакытта кызык иде, хәзер инде ул кызыксыну тормышы мәгънәсенә әверелде ди. Хезмәт юлын гади механизатордан башлап, хәзерге вакытта техник фәннәр докторы, профессор дәрәҗәсенә ирешкән. Россиянең мактаулы машина төзүчесе, Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, замандашыбыз Нияз Зәйнулла улы Хисмәтов. Бүгенге тапшыруда без хәзерге заман Кулибина белән якыннан танышырбыз. Кайбер кешеләр турында ул туганда ук үзенең кем буласын һәм нинди профессия белән шөгыльләнәчәген белеп дөньяга килә диләр. Бу сүзләрдә күпмедер хаклык бар. Чөнки алар яшьли шушы профессиягә тартылалар һәм гомерләре буе аңа тугры булып калалар. Әлеге язмабызның төп герое да нәкъ шушындыйлардан. Менә тормыш җылга килеп чыкты минем авылда үсеп, яшь вакыттан бирле 5 яшында әти артыннан елап чаба идем. Колхозга төшү өчен бүген дә әйтәләр әле, Нияз Зәйнуллович, нишләп ятасың анда, нишлисең? Әйтәм, трактор ремонтлыйм, трактор астында ятам. Бүгенге көнгә кадәр шушы тракторлар белән эшләп киләм. Әтисенә ияреп авылдагы техника паркына йөри, руль артына утырып җир сөрә, ватылган техниканы тергезергә булыша, институтта укып, белем туплый, төрле оешмаларда хезмәт юлы үтеп, профессиональлеген күтәрә. Хезмәт юлын гади механизатордан башлап, техник фәннәр докторы, профессор дәрәҗәсенә ирешә. Минем докторская диссертацияда научно-техническое, технологическое обеспечение, модернизация, восстановление энергонасыщенных тракторов деген тема иде. Мында формула изобретения, именно onun докторской формуласы, это определение ремонтопригодности техники. Мына bu формуланы мин һәр вакытта да укытканда да егетләргә өйрәтә идем. Мәдәм инженерлар, сез беренче чиратта шуны белергә тиеш. Менә шул формулага салсагыз, значит, анда 20 параметр, шул параметрларны куеп чыксагыз, крестикны әйтеп тә, хотя бы, значит, сезгә инде точно әйтеп бирә. Бу техниканы ремонтласаң сыйфаты буламы? Кирәге чыгамы, экономикага düşәт итәме бу, күпмегә төшә бу, ничә ел ул трактор эшләячәк дигән мәдәм ответны син алдан ук аласың. Менә шуңа кирәк наука. Бар бит инде карап торабыз, сынап торабыз, китереп ыргыта ремонтка техникаларны яса. Ясауда эффективность бармы? Аның өчен без йөзебезне бирергә тиеш кешегә. Беренчедән, условиес без авылларга кире кайтырга. Хәзер инде күп кенә авыллар күренә башлады. Бик мотор авылларыбыз күренә башлады. Халык та шунда эшли. Ябышып торып аңладылар җирдә эшләүнең кирәк икәнлеген. Республикада 28 хуҗалык, тагын да артты инде ул. Бара-бара шулда бөтен эшләнәләре кул кеше белән. Менә бу Нияз Зәйнулловичның безгә яшь специалист килүе, берләшмә, зур берләшмә, яшьләр җитештерү берләшмәсе, бер 8 еллап эшләдек без аның белән. Ну, самый главный бер әйтәсем килә менә шушы замандаш передачасына дип әйтим инде. Аны безнең Татарстан халкы карар дип ышанам. Республикада ул вакытта зеленый горох дигән әйбер юк.
консерва банкалары қайта шетелден сөйлешебізге шақырып алдым да мен шулай нишлеп була. Татандық бұл ішке біз Норман совхозында модуль татарийден яшы бұршақ сихы. Бізде үсе яшы бұршақ. Үстіріп була, но мұны бит әлі ішкәртірге керек. Аның банка сарыға керек. Мына шулай бірлеріні аның мында бик зор заслугысы кадешина. Әлі бұрға түгел, біз шығындырыны, кешіріні, соған үстіріні барсында қол кішін бітіріп механиклаштырдық. Мына ол поворотный моментлар, ол қазірде қатырды. Тезге де болмады ол, жеңіл де болмады, но мына шундай специалисттар болғанда, шундай ішін біліп, беріліп ішлеушілер болғанда, да, кадешін ішлеп бұла. Мына шундай жігітлер көбірек болса, Татарстанымызда, Рәсәйімізде де ішлер бүтәншілік бар еді. Әйе, Нияз Зейнулла улы яштан үк жер ішін үз иткән, һәм бүтін ғымырын жер ішкәртугә, авыл хуҗалыгы өчен кирәкле техниканы өйрәнүгә, хезмәт кешесенең эшен җиңеләйтүгә багышлый. Біз заводны гына түгел, аның станокларын, кешеләрен саклап калдык бүгенге көндә. Һәм менә бу заводыбызда менә шундый төрле без детальләр ясыйбыз. Һәм аларны инде даже немец тракторына, япон тракторларына да ясап бирә алабыз. Аның өчен сызымнарын сызып, сызымсыз да образцлары белән беген ясыйбыз. Беген сату, алу белән генә яшәп барып булмый. Шуңа күрә инде без бу техникаларны алып, аларга төрле орудиялар ясыйбыз. Ул бит трактор алып, трактор үзе генә җирне эшкәртәлми, ипи пешерми. Аңа кирәк сукасы, аңа кирәк адвалы, аңа кирәк культиваторы, силкасы. Бу эшләрне инде без монда башкара алабыз, ясый алабыз. Аның йөрәге бу булса, без инде аның ярдәмче орудияларын бирдә ясый алабыз, һәм үзебез ясап аларны бирәбез. Безнең җайлашманы үзебездә ясау. Аның бит менә бу җирдә эшләгән техниканы ул тиз ашала, тиз бетә. Аны нишләп бу адвалны, бульдозерны, ковышны алардан без алырга тиеш. Үзебездә 2 ел эшләрлек ясасак та, 2 елдан соң бездән алмаштырсак та, ул 10 тапкыр юнрак кәтшә безгә. Инде ул шулык инде адвал аны ход немецныкны ал, ход безнекен яса. Нияз Зайнуллович ул җир кешесе. Ул институтны бик яхшы укып бетергән. Аңа кадәр үз районында механизатор, помп-комбайнер булып эшләгән. Мин эшләгән чорда, мин Балтач сельхозтехникасында заместитель идем. Ол эшләде шул эштә Дрожжаной сельхозтехникасында. Ол любой эшкә тотынса да, егетләрчә җиренә җиткереп башкара иде. Һәм һәр вакыт аның новаторский идеялар башында иде. Үзенчә эшләде, үзенә үз хезмәте белән юл салып барды. Нияз Зейнулла улы аграр тармакның бүтін тирәнлегенә кадәр төшеп, аны яхшы аңлап эш итә. Яңадан яңа кулланмалар уйлап табып, аны фән белән ныгытып дәлилли, яңалык кертеп, тапкыр акыл белән эш итә. Техникага модернизация кертә, ягъни камилләштереп, заман таләпләренә туры китереп яңарту, шушы җирлек өчен яраклаштыру, җайлаштыру белән шөгыльләнә. Безнең производство төрле эшләргә тиеш. Һәм гибки дигән әйбер бар, гибкас кирәк. Әгәр дә бегән эш булмаса, без тиз генә икенче төрле эшләргә тиеш, икенче төрле машина ясарга тиеш, икенче төрле орудие ясарга тиеш. Һәм шулай итеп үзебезнең халкыбызны, үзебезнең рабочларны ашатырга, һәм илебезгә дә файдасы булсын. Сез күрәсез, бу модернизация дигән эшләрне без барсында башкарып торабыз. Монда нинди генә җайланмалар юк, нинди генә орудиялар юк, безнең техникага элеп эшләтә торган. Шул вакытта инде без үзебезгә әз булса да заводыбызны тотарлык акча алабыз һәм файда китерә алабыз үзебезнең республика, үзебезнең халкыбызга. Нияз Зайнуллович наряду со своей производственной Нияз Зейнулла улы Хисмәтов җитештерү тармагында эш алып бару белән бергә безнең уку йортында студентларга белем бирү практикасын укыта, өйрәтә. Һичшиксез, үзләренең тормышларын
укучыларын җитештерү хезмәте белән бәйләргә теләгән студентлар өчен бу бик файдалы һәм кирәкле юл дип саныйм. Чөнки укучылар ул төзегән заводта хезмәт практикасында үтәләр. Укыган вакытта ук хезмәт юлының ничек булачагын күреп, аңлап үсәләр. У него сфера деятельности я бы выделил 3. Это производство. Мин аның эшчәнлеген 3 төргә бүләр идем. Беренчесе производство, ягъни җитештерү тармагы. Икенчесе фәнли эшчәнлек. Өченчесе яшь буынга белем һәм тәрбия бирү. Бергә хезмәт юлын үткәндә мин аның чыннан да зур белемле, принципиаль, үз сүзендә торучан һәм алдына куйган бурычларын җиренә җиткереп башкаручы кеше икәнен инандым. Ул Совет иленнән калган җитештерү объектларын саклап алды һәм аны бүгенге көн таләпләренә туры килерлек итеп җайлаштырды. Россия һәм чит ил җитештерүчеләре белән һәр даим тыгыз элемтәдә тора. Фәнни юнәлешне дә читкә какмый, яңа техник җайланмалар уйлап таба. Бүген дә Мәскәүдә эшләп килүче диссертация яклау советы әгъзасы булып тора. Әйтеп үтү урынлы булыр. Университетның профессоры Сергей Яхин Нияз Зайнулла улы укучысы Мәскәүдә докторлык диссертациясен яклады. Люди вот этого поколения и яркий пример Нияз Зайнуллович. Әлеге буын ул шыр кешеләре, шулар арасында Нияз Зайнулла улы да бар. Тирән аналитик акыл белән эш итүчеләр буыны. Һәр вакытта да кирәкле юлны сайлап ала беләләр. Үзләренең төпле фикерләре бар. Ул фикер бәлки минем фикерләрем белән дә, башкаларныкы белән дә туры килмәскә мөмкин, ләкин алар буш сүзләр түгел. Еллар аша өйрәнеп, укып белем туплаган кеше фикере. Многолетний опыт. Без уйларга тиеш. Беген ничек саклап калырга ризыкны, ашауны, аны ничек иттереп, дөрес иттереп халыкка җиткезергә. Соңгы елларда Нияз Зайнулла улы тагын бер зур тармак буенча эш алып бара башлый. Татарстанда үстерелгән игенчелек продуктларын эшкәртү юлы белән кеше организмына файдалы ризык, сыйыклык җитештерү. Әлеге продукт хәләл һәм чиста продукт, кеше тәненә бары тик файдасы гына була дип раслый. Әлеге продуктны тәкъдим итүче героебыз. Бөтен дөньяда беген, үзе үстергән продукцияны, ул хуҗалык продукциясын үз куллары белән эшкәртәләр. Янәшек шул ук авылда, шул ук районда күп перерабатывающие предприятиеләр куялар. Без әздән башлап булса да, үзләре үстергән продукцияны аны эшкәртсәләр, шунда ук. Алар беренчедән берләр иде, күрерләр иде, сыйфатлы кирәк базирна. Анда удобрениесен да санап кына салырга, гербицидлар применятмәскә дип әйтә ул кеше үз күзе белән. Мин бит шуны ичәм, шуны ашаячакмын мин аны дип. Бик авыр задачалар түгел. Менә минем бу растительное молочко дигән инде безнең үстергән ырлыклардан аларны үрчетеп, үретеп ясалган экстракт зерна бик зур сыйфатлы һәм бик кирәк әйберләр. Моны инде минем генә түгел бу заслуга. Мин аны австралийский лауреат Нобелевской премии генетиклар эшләрен карадым. Японец лауреат Нобелевской премияның окно питания дигән изучать итеп, итальянцларның нинди мәддәләр табып бу иммунный система кешенең күтәрергә генетик цепне саклап калырга икәнлеген укып, битенесен бергә кушып уйлап карадым да, оказывается, H-ступеньне биоперерабатывающий тезеп була икән машина дип. Ул машинаны мин бүгенге көндә изобретение язып, Берлинга барып, Европада регистрация ясадым. Россиядә регистрация ясадым. Һәм Женевага ибарып, Женевада регистрация ясадым, немец теленә әйләндереп. Нияз Зайнулла улы үзебездә Казанда үз кеше белән җитештерү объектын аякка бастырып эшләтеп җибәрде. Бик кыска вакыт аралыгында Кытайлар да бу эшкә берничә ел вакыт сарыф иттеләр.
Ә ул тиз арада оештыра алды. Бүгенге көндә шул заводта җитештерелгән продукт 100% экологик чиста, алыштыргысыз продукт. Biz bit şu kadar tertipsizlendik hazır. Oturup aşasak, soğur ettirip kırsak tılgınca aşıyız. Olsunda, busunda, kişinin organizmine kreşeyinde на выживание. А менә bu сыйыклык, bu химический состав менә bu сыйыклыкның кешенең каны белән бертелле. Аның дозасы бертелле. Татарстаныбызда шуны тәге, мин аны даже национальный продукт дип атар идем үзебезнең татар халкы өчен. Чөнки аны хәлал иттереп үстергә бернинди зыян авырлыгы юк. 5 көн сырсыты кебек, менә сауган сырсыты кебек, 5 көн артык сакланмый. Һәм без иренергә тиеш. Аны бегин ясадык та, бегин кешенең стәленә китереп куярга. Андый возможностьлар бегин бар. Менә бетерсем бергә кушып, тракторыннан тотынып, переработкасына кадәр, хранениесе, упаковкасына кадәр үзебездә ясап була. Комплект эшләрен алыйк, Китайдан алыйк, Германиядан алыйк, бик каты кирәкләрен комплекта иттек. Әмма ләкин үзебезнең кулыбыз белән, үзебезнең халкыбыз белән без ул техникаларны җыйык та һәм авылларыбызга җиткезик. Менә бу фәнгә һәм укуга мин яшьтән үк тартылдым һәм Аллага шөкер, ул мине зур уңышларга җиткезде һәм үземнең тормышымда бик күп җирләрдә укып, бик күп әйберләрне белеп, мин инде тырыштым аларны җиргә җиткезергә. Үзебезнең халкыбызга җиткезергә, үзебезнең Татарстаныбызда эшләргә. Менә шундый уйлар, омтылышлар белән яши безнең замандашыбыз Нияз Зәйнулла улы Хисмәтов. Дәүләтебез өчен, халкыбызның тормыш көнкүреше яхшырсын, җиңеләйсен дип кайгыртып иҗат итә. Яңалык тудыру сәләтен эшкә җигеп, армый-талмый хезмәт итеп яши. Язмышыбыз маңайга язылып куелса да, һәр туган яңа көнне матур итеп, якты эз калдырып үткәрү үзебездән тора. Яңа таңны елмаеп каршы алып, җан җылыбызны туганнарга, якын кешеләребезгә, дусларга, күршеләребезгә кызганмыйча таратып, дөнья мәшәкатенә үртәлмичә генә, һәрбер эштән тәм табып, булганына шөкер итеп яшик. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.